Хәерле көн, Ләйсән. Хәерле көн. Без Безнең мирас редакциясе белән татар костюмнары студиясендә һәм инде шушы эшне яңартып җибәргән һәм инде хәзерге көндә шушы өлкәдә уңышлы эшләүче Ләйсән янында. Ләйсән, менә шушы эшкә ничек кереп киттегез? Нәрсәләр сезгә этәрде, нәрсәләр башлангыч булды? Кереп киттем, ничек дип сөйлим, берәр 10 ел, 11 ел элек показ булган иде, мусульман модасы показы булган иде, ул Эрмитажда, Кремльдә. Һәм инде шул вакытны миңа әти шалтыратты. Менә шундый-шундый показ була, барасың килмиме, мин сиңа билет алам, диде ул миңа. Мин әйтәм, ярар, барырмын. Аннары уйладым, уйладым да яңадан әтигә шалтыратам. Я говорю, әти, мин нишләп анда барырга тиеш, карарга, мин үзем күрсәтәсем килә, диеп, тиз генә бер айдамы, ай ярыммы вакыттан соң әйтә алмыйм инде, үтте, коллекция ясадым. Шалтыраттым организаторларга, мин әйтәм, менә шулай, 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 минем коллекция бар, алар әйтә, кил. И һәм инде шунда беренче коллекциямне күрсәттем. Балалар коллекциясе иде ул. Шул коллекциядә минем малай да сәхнәгә чыкты, кызым да чыкты, бар балачакны чыкты, чыгардым. Шунда аларга бик ошады. Шуннан минем китте. Ә инде шул бер уникаль коллекция бар иде, коллекция нәрсәсе уникаль. Ул татар милли стилизация костюмын ясадым мин анда. Ул мусульман костюмы гына түгел инде, чөнки ниндидер каядыр чиккән, каядыр бәбәй итәк, менә шундый бер элементлар бар иде. Һәм аннары алга таба эшне ничек дәвам иттегез? Алга таба сезнең шикелле кешеләр, журналистлар килде, аларга ошады. Мин дә мин карап тордым, бу кешегә ошый бит, аңар Димәк, кешегә кирәк дигән нәтиҗәгә килдегез. Әйе, кешегә кирәк, кеше сусаган ниндидер татар милли элементлар кирәк дип кешегә. Шуннан соң киттем, киттем, олы олыларга коллекция ясадым, аннары инде хатын-кызларга, яшь кызларга, ир-атларга гына ясаганым юк, чөнки ул алдадыр әле дип уйлыйм мин. Ә үрнәкләрне каян алдыгыз? Элеккеге үрнәкләрме, әллә кемдер сезгә тәкъдим иттеме? Мин бик күп музейларда йөрдем. Казан музейларында гына түгел. Казан музейларында гына түгел. Мәскәүгә бардым, Казанда булдым. Эшчеләр белән сөйләштем, нинди булырга тиеш ул, тарихчылар белән сөйләштем. Чөнки һәрбер әллә ниндидер элементлар, алар бит юкка гына чыкмый. Чөнки, әйтик, татар милли киемдә узорлар, алар нәрсәдер сөйли, үз телләре бар. Мәгънәсе бар бит, әйе. Мәгънәсе бар аларның. Менә шуларны белеп, шунысын гына әйтәсем килә, эшли башласалар хатын-кызлар, иң мөһиме, һәрбер чәчәк алар өскә карарга тиеш. Менә шунысы гына. Чөнки аска карый торган чәчәкләр алар кабер ташларда гына. Менә шунысы бар. Ул секретлар. Монда игътибарлы булырга кирәк, әйеме? Әйе, Мәгънәсе бар. Ә материалларны менә элек каян китердегез, хәзер кая китерәсез? Элек мин Төркиягә бик күп йөри идем, шуннан алып кайта идем. Һәм инде ниндидер эксклюзив тукымалар бездә бик әз алар, кызганычка каршы, шуның өчен Мәскәүдән алып кайта идем. Хәзер инде минем ул юл басылган дип әйтик, мин һәрвакыт шалтыратам гына, миңа алып китә, китертәләр почта аша шундый тукымаларны. Мин шалтыратам, миңа шундый-шундый кирәк дием. Сезгә бу эш материал яктан кала күңел тынычлыгымы? Күңел тынычлыгы, мин ял итәм аны эшләгәндә. Беренчедән һәм бер инде менә сезнең дә бит инде сез журналист, димәк, сезгә ул ниндидер тынычлык китерә, сез аны бик ошап эшлисез. Менә шул ук мин, миндә дә шул ук, мин ничектер тынычланам, ниндидер яңа үземә яңа технологияләр табам, чөнки мин бик күп эшләде, укыдым конструирование буларак, мин модельер-конструктор. Инде менә шушы бер конструкцияләрне үзем эшлим. Бер кая да карамыйча, баштан гына рәхәтләнеп, ничектер журналлардан алмыйм. Ә менә элеккеге безнең борынгы әбиләр теккән технологияләр алар уникаль булганмы? Уникаль булган. Әбиләр дигәч, минем әнинең әбисе дип әйтик инде, ничек була ул? 100 ел артыктан минем менә бу күлмәк бар. Бу минем 100 елдан артык. Әйе, бу минем әбинең әбисен, әбисе була, ничек дөрес әйтергә? Минем прабабушка. Әбинең әбисе була. Әйе, әбинең әбисе, менә ул тегүче булган. Димәк, сезгә нәселдән килә бу шәйме? Нәселдән килгәндер, чөнки минем әни дә гел ничектер тегәдер үзе. Ну, ул бухгалтер булып эшләде, но Күлмәкләр, пәлтәләр миңа тигәдер. Миңа әни әйтә, кызым, мин сине бер нәрсәгә дә өйрәтмәдем, син үзең өйрәндең. Әни өйрәтмичә кем өйрәтсен? Димәк, нәрсәдән килә? Генетик. Әйе, генетик. Әйе. Ул әйтә, сиңа гел детсадка йөри дип. Детсадта инә бирделәр дә, син башка ул инә белән аерылмадың, диде. Тумыштан килгән сәләт инде бусы. Әйе. Ә менә уникаль дидегез, нәрсәдә менә тегү технологиясенең уникальлеге элеккеге һәм хәзергесе нәрсә белән аерыла? Натураль материаллар уникаль һәм инде ниндидер менә без хәзерге вакытта менә болай утырмыйбыз. Бу кул эше бөтенесендә ул бит бер-берсен җепне бер-берсенә китерергә кирәк, карарга кирәк, әйләнмәсен, боргаланмасын дип. Ә без тиз генә хәзер эшләйбез дә куябыз. Ашыгабыз, һәрвакыт каядыр ашыгабыз. Бөтенебез дә. Ә күпме вакыт ала, мәсәлән, бер күлмәкне тегү? Мәсәлән, менә моны тегү күпме вакытны алган булыр иде? Технологияне тегү һәм чигү. Чигү ул бик озак нәрсә сайлыйсыз, нинди технология сайлыйсыз. Бер айда китүе мөмкин, бер атнада китүе мөмкин. Ә тегәргә инде 2-3 көн. Тегү, тегәргә, чигәргә инде бик озак эш ул. Это все вручную. А менә монысы яңа коллекция. Это новая совершенно коллекция, которая... Часть коллекции я буду представлять, вот Яз Гузеле будет 7 апреля, да, 7. Вот это вот все. Как раз мы над ней сейчас работаем. Вот здесь тоже вот это вот из того, что представлено Гран-при я взяла. Это вот все полностью ручная работа. Все абсолютно. А модели откуда берете? Модели я с модельным агентством сотрудничаю, то есть они тоже, да, вот Лейсан все за любой кипиш. Да? Все нравится. С чего началась вся моя вышивка? Это вот первая работа моей вышивки. То есть вы сначала вот это вот вышиваете? Я сама сначала учусь чему-то, потом я учу своих. Ну, у меня же есть определенный цех. Ну, вообще каждый художник должен понимать, с чего он работает, как он работает, для чего он работает, а не так, чтобы я нарисовала эскиз и отправила. Делайте, как хотите, так не бывает. Отлично, коллекции я отшиваю сама. Потому что в голове это же... У меня только в голове, это же моя придумка. То есть я не могу кому-то отдать. У меня же может быть в процессе там все поменяться. Условно, бусинка поменялась, еще что-то поменялось, а потом это переделать. Мне легче самой делать. А заказы, естественно, у меня делают портнихи. А сколько их? 5 человек. 3 портнихи и 2 вышивальщицы. Вышивальщица одна... Нельзя сказать, что это машинная вышивка. Это вот как по старинке, да, машинки тут, но это вручную делается. И одна, которая вышивает полностью ручная, это бисером. Это вот все, что вот камни пришивает, бисер и так далее. Это другая вышивальщица. Моя мама мне помогает, я ее научила. А сколько ей лет? Ей 72. Она говорит: кызым, я хочу вышить, расшить. Вот это полностью все расшито. Вот оно было вот такое, вот, просто рисунок. И, в общем, она его вышила, она говорит: кызым, не могу больше его видеть, забирай обратно. Говорит, туйдом. То есть вот полностью вот это она сидела, расшивала. Хочу вам продемонстрировать свою новую коллекцию, жилетку. Она сделана из бархата, из уникального бархата, так как она дает такой вот эффект старины. И самое, что интересное в этой коллекции, это ушковая техника. Вот если вот эти цветы выполнены ушковой техники. То есть они, ушковая техника чем уникальна? Она была только у татар. Это придуманная татарскими женщинами в конце 18-го, начала 19 века. То есть оно изготавливалось из ленточек сначала. И это сейчас мы делаем уже из чего угодно и как угодно придумаем. А в те времена это было, конечно, исключительно из ленточек сделано и вышивалось ушковой техникой только на колфаках. То есть женщины собирались вместе где-то, вот как кишу тардалар говорим, да, собирались и вышивали себе колфаки. Колфаки, конечно, тоже были уникальные в те времена, они были вышиты, расшиты, но тем не менее сейчас мы вернемся к жилетке. Что я сделала? Я собрала половинку детали, но так как нам еще нужна подкладка, я из вторых половинок вот вырезала. Прежде чем работать с бархатом, ее нужно полностью продублировать, чтобы она форму держала. И затем уже вырезаем подклад. А сама жилетка тоже будет очень такой интересной формы, чисто татарской, так как эта коллекция исключительно татарская. Стилизация я хочу сделать по марку, это будет стилизация татарского костюма, и оно будет такое вот расширяться, то есть оно по фигуре, а к низу, как юбочка, будет расширяться с помощью вот таких вот деталей. Я сейчас это все выкладываю на подклад. Бархат натуральный, подклад натуральный, так как я считаю, что татарский костюм, он не может быть сделан из искусственных тканей, так как он и не был из искусственных тканей. Так вот, делаем раскладку. Это называется расклад. И затем я буду вырезать. Ильдар Киямов мне говорит, да что ты, говорит, ты не показываешь весь процесс? Я говорю, ты такой интересный, потом же ко мне люди не будут приходить. Ты, говорит, не показываешь все секреты. Все вроде как. Далее что я делаю? Я должна соединить детали, то есть они чтобы были вот такие вот. Я соединяю сначала две полочки, затем две спинки, так как у меня состоит, если мы говорим по половинке, то из 4 деталей, а если мы говорим в целом из изделия, то оно состоит у меня из 8 деталей. Для чего нужны нам эти 8 деталей? Для того, чтобы жилетка все-таки имела какую-то красивую юбкообразную форму. Клин называется это все. Так. На самом деле с бархатом работать не так легко, не так просто, как кажется, потому что он ведет себя по-разному, разный бархат. Для этого сажается на дублерин, для того, чтобы он держал форму и чтобы можно было с ним легко, спокойно работать. Если делать не без дублерина, то вам уже не захочется что-то делать вообще. Вы так сидите, как будто мои ученики. Ну, интересно. Күпме кызлар өйрәнә вообще? Егетләр дә бардыр, әйеме? Егетләр дә бар. В данной группе у нас 4 человека всего, потому что курыктылар, качтылар, перешли. Учиться долго. Ничә ел укыйлар? 2 ел. Юк, 2 ел да түгел. Ел да 10 ай. А портнихи у нас 10 гына ай укыйлар. Поэтому очень много пришли, которые родители заставили, не поступили куда-то, не смогли. Именно монда җибәрделәр, шуңар туда-сюда бегают. Минем бер малай бар, он студент, мой студент. Сначала на ювелира учился, не понравился, ушел, потом еще на кого-то, потом пришел в нашу группу, такой вот ходит. Чисто творческий человек. Я бы тоже, вот, например, училась, но мне терпения не хватит. Я не могу, я вот эту вот вышивку, шитье у меня в школе даже. Когда... Это кажется, как... Я же говорю, я шью коллекции сама. И бер көнне малай әйтә, мам, что ты делаешь? Я говорю, улым, пожалуйста, вот в данный момент я отдыхаю, меня не надо трогать. Он такой, понял. А я, говорю, думал, ты работаешь. Сейчас я покажу, почему он так сказал. Сейчас найду. И вчера тоже я сижу, значит, я вот такими куклами занялась. А я видела. Да? Да, я их видела, они очень классные. А вот я куклами занялась. Вчера сижу, куклы делаю, он такой, а, ты отдыхаешь, да? Я думала, ты работаешь, а ты отдыхаешь, оказывается. Ну, я могу показать вот на той жилетке, например, она такая же идентичная, как в конце получится, когда после того, как все соединим. Да. И после того, как мы соединили все-все-все детали, о которых я говорила, это верхняя часть, подкладочная часть, у нас получается вот такая вот красивая жилетка. Это, правда, другая, но тем не менее она должна быть вот такой. То есть у нее внутренняя часть. Вот все, подкладочка, опять-таки говорю, подклад натуральный, бархат натуральный. И хочу заметить вам еще вот эту вот вышивку. Она тоже сделана в новой. Это не по старинной, это стилизация татарского костюма, но тем не менее здесь идет стилизация монеты, каких-то украшений, да, бисера. Это все сделано вручную. А вот ушковую технику вы сняли? Это редко кто сейчас делает, но редко, потому что это очень трудоемко. Там такое вот нужно соединять. Могу, кстати, показать. Вот это вот один лепесточек, это очень долгий процесс. И такой вот мелкий, они как семечки. Такие вот маленькие-маленькие. Это еще крупное мы сделали, для того, чтобы это было все-таки видно со сцены. На самом деле они чуть меньше должны быть. И у нас шифоновая ткань, а так как это ленточки, они были атласные, они были такие вот скользкие, их было сложнее держать, удержать в руках. Ушковая техника, йог. Так и называется, ушковая. Ну, потому что это было уже придумано, ближе, наверное, уже это все-таки к революции было придумано. Даже, ну да, конец 18-го, начало 19-го, так вот. До этого вышивали только золотошвейным. Вот это золото все вышивали. Алтын? Алтын, алтын, көмеш, это вот такой вот. Мында, мында металлический. Металлическая, да. Такая вот, какая кругленькая, и анда эченә инә тыгып. То есть отрезалось там определенное количество. Мында юк, все, что у меня было, студентларга алып киттем. Мы как раз вот занимаемся. Алар кыйбатмы? Кыйбат алар. У меня были там по чуть-чуть оставались. И еще нитки. Нити были тоже. Вот это вот, забыл, как это называется, вот эта вот металлическая вещь, да. И еще были нити, тоже золотые, серебряные. Аларны да, у меня определенные. Золотошвейка дип атала, ул определенном таком вот. Хәзер күрсәтәм сезгә. Вот эта техника. Вот это нитки такие вот. Это техника золотошвейки называется. Вот это вот тоже мулине, вот из этих же ниток, без аларны бургыйбыз, то есть определенно скручиваем, скручиваем. Это тоже нити, тоже сделано вручную самим, и потом пришиваем это все. То есть это все очень трудоемко. Сейчас хочу показать ушковую технику. Например, да, я возьму, скажем так, 4 на 4. Это самый оптимальный вариант размера квадратиков, когда вы начинаете учиться. Вот. Я прям посередине вырезаю, как будто никогда этим не занималась. Итак, я вырезала вот такой вот квадрат 4 на 4, но он должен быть меньше. Почему 4 на 4? Еще раз дублирую, для того, чтобы было легче учиться. Во-первых. Во-вторых, у меня сейчас хлопчатобумажная ткань. Это тоже, когда учитесь, легче держать. То есть вы начинаете... Когда учишься, нужно брать попроще и ткани, и по размерам, для того, чтобы не было отторжения. Потому что если что-то не получается, то уже все, уже не хочется делать. Мы берем этот квадрат, складываем его по диагонали пополам, затем еще раз пополам. То есть вот к диагонали вот такой вот у нас получается лепесточек, да? И дальше опять складываем. У нас получается вот как ушко. Вот этот цветок назывался ушковая техника, оно и есть так. И затем мы закрепляем ниточкой, иголочкой ровно посерединке. Делаем, как пуговку закрепляем, чтобы оно никуда ничего не девалось. Затем делаем закрепку. И очень важный момент. Все детальки, то есть вы делаете много-много всевозможных вот этих вот деталек. На один цветок где-то нужно вот таких вот деталек 150-200 штук. Именно поэтому, именно поэтому это очень долгий процесс. Ну, знаете, как бывает, когда вот сидят женщины, почему у нас женщины раньше собирались? Вот в моем детстве, например, женщины собирались в каком-то, у кого-то дома, они шаль вязали, да? А до этого вот, все-таки ушковой техникой занимались, вышивкой занимались. Так вот, самое, когда у вас уже большое количество, нужно определить какой-то определенный размер, чтобы они все были одинаковые. И вот это все лишнее подровнять и просто вот отрезать, и у вас будет вот такая вот деталька. Очень много таких деталек. Затем мы их должны собирать. Собирать тоже, смотрите, в любой всевозможный цветок. Вот здесь он побольше, вот здесь он поменьше. И, соответственно, ну, мы сделали пол цветка только, да? Он бывает круглый, весь цветок, и в серединке уже дальше сами смотрите, что вам хотите. Или бисер, или какие-то вот стразинки, жемчуг, все что угодно, все на вашу фантазию. Сез менә шушы һөнәр буенча махсус белем алдыгызмы? Алдым. Кайда укыдыгыз? Бер генә түгел, берничә. Иң беренче минем белем ул техникум легкой промышленности Кабан күлендә. Хәзер инде ул башка төрле атала. Минем иң беренче белем ул модельер, конструктор меховых изделий, димәк, мин скорняк. Ниләр белән шубалар, шапкалар тегә алам да беләм дә. Һәм инде үземә шундый белемнәр аласым килде. Мин Мәскәүдә дә укыдым дизайнерга, немецкую академию моды бетердем, тоже конструктор итеп инде, һәм инде башка-башкалар инде чигәргә дә өйрәндем мин, люневерский крючок дигән бер техника бар, ул французская техника. Аны дагын мин Мәскәүдә укыдым. Һәм инде иң соңгы минем белем алуым ул КФУ педагог. Димәк, сез традицион сәнгатькә күпмедер дәрәҗәдә дөнья күләмендәге технологияне бераз кушасыз. Әйе, әйе, чөнки Димәк, заманча эшләргә. Заманча эшләргә кирәк. Нишләп без башта, менә минемчә, без башта кабул итмәдек, кабул итмәдек түгел, башка төрле карадык, чөнки һәрвакыт ниндидер технология үзгәрми. Дизайнерлар эшлиләр, эшлиләр, ә аларның әйберләрен алмыйлар. Чөнки һәрбер кешенең, димәк тә, бигрәк тә хатын-кызның ниндидер яңа сулыш кертәсе килә, ниндидер яңа тукымалар белән, яңа техника белән. Шуның өчен мин инде тырышам, кайдадыр яңа заманча тукыма кертергә, кайдадыр яңа заманча, менә әйтик, менә шул ук ушковый техникада, менә башка тукымалар, ниндидер матур-матур менә монда мәрҗәннәр, бисерлар. Ул бит барыбер татар җанлыгы бар бит аның да. Әлбәттә. То есть техник всевозможных разных очень много, главное, чтобы фантазия играла. Можно делать все, что угодно. И вот уже они выцвели. Это было все очень-очень золотое. Этому изделию где-то больше 15 лет. Это я учи-, это мое, это я учила, знаете, где? В музее, в Национальном музее. Искеләрдән карап. Искеләрдән карап түгел, я ходила к вышивальщице, реконструкторларга, вот они меня учили. Вот с них все это началось. Алар татар кешеләре? Юк. Руслар. Реконструктор костюмы реконструирует, вот аларга бардым. Поэтому я как-то пытаюсь везде. Хәзер менә техникумда, где я преподаю, там кожаную мозаику өйрәнә башладым. Преподаватель безнең кабинетлар рядышком, я говорю, Гулья, ну учи меня, пожалуйста. И я начала кожаную мозаику что-то там немножечко делать. Сезнең клиентлар бүген кемнәр? Бүген эстрада. Һәм инде мин кино проектларда бик күп эшлим. Нинди киноларда сезнең костюмнарны күрергә була? О, нинди кинолар, алар инде 15 проект булды минем кино. Мәсәлән, әйтик, менә күптән генә түгел төшерелгән Ибн Фадлан. Возвращение Ибн Фадлана на Волгу дигән Думерта төшерде. Һәм инде без 41 ел балалары. Ул менә ике соңгы проект минем. Абла инде Ак чәчәкләр да иртә күрсәтәләр. Ул минем беренче кинопроект, әйе. Бик матур анда киемнәр. Рәхмәт. Миңа бик ошады. Һәм инде менә хәзер Исәнмесез хәзер күрсәтә Илдар Ягафаровның. Шунда эшләдем. Менә башка эзли башласаң, башта бөтенесе дә калмый. Шуның өчен менә иң соңгы проектларны әйттем мин сезгә. Ай, ә менә кемдер кызыксынып сезнең янга килсә, миңа шундый-шундый костюм кирәк иде дип, сез аны эшлисезме? Безнең студия концепциясенә килсә, эшлибез. Татар милли булса, эшлибез. Классик костюмнар юк. Татар эстрадасының кайсы артистларында сезнең киемнәрне күрергә мөмкин? Киемнәрне Динә Закира, мәсәлән, әйтик, скрипачка, Айнур Моратов безнең инде алар ике кеше белән бик озаклар буйлы 6, 7, 8 ел эшлибездер бергә. Һәм инде безнең хәзер инде без эшлибез генә түгел, без хәзер инде дуслаштык, бер-беребезгә инде ниндидер йөрибез, нитәбез. Һәм инде Гүзәлем, Салават Миниханов. Салават Миниханов бөтенләй миңа рәхмәтләр әйтә, син шул хәтлек уникаль кеше дип, ул бит инде май булып ята йөрәккә. Гүзәлем дәген бик ошата, чөнки ул ниндидер, без аңар костюмнар тегәбез, ул ниндидер милли элементлар кертергә миңа сорый. Алсу Абульханова ул да бик ярата. Ул, ул һәрвакыт ниндидер чиккән, матур киемнәр була безнең күлмәкләр. Һәм инде башка башкалар, алар бик күп. Кемнедер хәзер әйттем, кемнедер әйтмәсәм, онытсам, үзе, үземә үпкәлим аннары. Менә телевизор караганда яки сәхнәдә безнең тамашачыларыбыз игътибар итсә, менә шундый матур калфаклар, киемнәр, алар инде менә шушы Ләйсән остаханәсендә ясалган булырлар. Яшьләр кызыксынамы соң? Бик кызыксына, аларга бик кызык, чөнки шунысына әйтә алам, безнең минем группа кечкенә генә зур түгел, әмма дә ләкин икенче группадан, башка группадан минем лекцияләргә кеше килә. Студентлар. Алар киләләр, кызыксыналар, аларга, конечно, әләгә аның өчен, үз дәресләрендә утырмаган өчен. Ә менә сезнең кебек шулай уңышка ирешкән, уңышлы эшләүче шәкертләрегез, студентларыгыз бармы? Укучыларыгыз? Хәзергә юк әле, әле мин яңа гына үзем укыта башладым, чөнки сентябрьдә генә минем өчен ул яңа шундый минем диплом бар. Берәр 5 ел электер мин КФУны бетердем. Менә пенсиягә чыккач, мин укытырмын диеп уем бар иде. Әмма дә ләкин шул техникумның директоры Шания Кемудиновна миңа әйтә, нәрсә син һаман йөрисең дә йөрисең, әйдә инде үз белемнәреңне студентларга бирергә кирәк дип шалтыратты да, килеп кара диде. Мин килеп карадым да, калдым шунда. Сезне менә милли костюмнар белән кызыксынучы кешеләр сезне каян таба алалар? Каян таба алалар? ВКонтакте һәм ТНВда. Һәм шушында? Һәм шушында, әйе. Петербург урамы 53 йорт. Әйе. Шунда килеп сезне таба алалар. Әйе, әйе. Киләчәккә планнарыгыз? Киләчәккә планнар, Алла бирсә, Алла бирсә, мин инде Яз гүзәле конкурсында анда спонсор буларак минем коллекцияне күрсәтәләр. Кызлар да, финалистлар да. Һәм инде ансын әйтергә ярый микән, юк микән, чөнки булыр микән бу әле дөньялар ничек. Бер закрытый показ уздырырга, чөнки минем ике концерт булган иде инде, ул бик шундый мәшәкатьле эш, шуның өчен мин инде бер кечкенә генә закрытый показ ясарга уйладым. Уңышлар сезгә. Рәхмәт.